İsənmisiz, malaylar, qızlar? Bəlkə hələ sizin ət-diyəniləriniz də bizdən biləndir. Sonraq, bi babaylarda qoşulur. Umuman, rəsm yasarğa yaratışı olasın həm kişisel min Şayan rəssam salamlayım. Biz sizin bilən bugün balıq rəsmi yasayız. Siz rəsm yasarğa hazırmı? Men indi hazır. Qara marker bilan oq qog'ozning o'rtasına bir-birsine qora qarşı iki yarım eylene sızabız. Ostan sızık sızıp olarını tutaştırabız. Balıkның baş hem gövde ilişlerini yasadık. İndi iki tügerek sızıp balıkның gözlerin yasıybız. Әміне bu орынға құйрық ясап қойық. Құйрық ишкек ролін ойнай. Оларға yüzerге ярдәм ите. Балықның алғы езгішлерін мында ясап қоябыз. Олар ика була балықның як-ягында. Балықның үсті тәнкелер білән қопланған. Бізге де оларны ясарға керек болашақ. Менә шулай итеп. Қарап тұрасызмы? Bir-birsine tutaştırıp yarım tügerekler yasasak balıkның тәнкелері келіп шығашақ. Менә шулай, болды достар. Инде балыкның күзләрен ясап бетерәбез. Аның өчен гадәттәгечә түгәрәк эшенә кечкенә генә түгәрәк ясыйбыз. Уртасын буш калдырып кара маркер белән буяп та куябыз. Хәзер балыкның борнын ясыйк әле. Койрыгына да истәмә сызыклар сызыйк. Алар канатларга, койрыкка ныклык һәм көч бирәләр. Balık resmi hazır. Әйдәгез әле. Балык yüzә торган суның төбен ясап куйык. Ул менә шулай ясала. Инде хәзер бу ясакта була. Кызгылт сары төскә балыкның гәүдәсен буй башлыйбыз. Siz baragızda biləsizdir indi balıklar alар suda yaşaylar. Yılğa hem dingiz balıkları var. Balıklar гадәттә үлән белән туклана. Кайберләре хәтта йырткычта була. Без кайсы балыкларны беләбез әле? Шуртан, тагы җәен, акула да бар. Акула да балыкка керә. Ул диңгезләрдә яши. Тәнкәләрендә шушындый ук төс белән буяуны дәвам итәбез. Җәен бик зур балык. Аның озынлыгы 5 метр, авырлыгы 300 килограммга хәтле җитә. Балыкларның әле 3 ятырганнар да була. Аларны 3 калак балык дип атыйлар. Алар инде зур түгел, 15-20 сантиметр гына була. 3 калак балык шулай ук диңгездә яши. Рәсемізге қарағыз әлі, нинди матур килеп шықты. Хәзер сары төс белән балыкның канатларын буйыбыз. Хәзер балыкның буялмый калган кыйрыгын крен төскә буйыбыз. Балыкның суда яшәвен әйттек инде. Шулай булгач әйдәгез әле, су төбен дә крен төскә буяп куйык. Карандашның өчен сындырмагыз.
Су төбендә яткан ташларны да буяп куйыйк. Нинди төскә буярга кирәклеген үзегез сайлагыз инде. Мин мәсәлән аларны шәмәхә төскә буйым. Балар, әйдәгез әле, балыкка су үсемнәрен дә ясап куйыйк. Алар арасында балык ял итәргә ярата һәм дошманнарыннан кача. Менә шулай. Су үсемнәре нинди булсын икән? Әлбәттә, яшел төскә буйбыз. Читкә чыкмыйча гына җиңел хәрәкәтләр белән. Балар, балык суда нәрсә сулый дип уйлыйсыз? Әйе, ул эрегән кислородны сулый. Менә бу түгәрәкләр һава куыклары булыр. Балыгыбыз шук һәм шаян. Ул суда уйнарга ярата. Карагыз әле, балар. Рәсемдә су күренсен өчен, әйдәгез әле зәңгәр карандашны алып, кәгазь битенең сул почмагыннан буй башлык. Карандашны ничек тотуыма игътибар итегез. Сез дә шулай тотарга тырышыгыз. Карандаш үзеннән-үзе буй башлар һәм төстә матур ятыр. Балыклар чиста суларда яшиләр. Шуңа күрә суны пычратырга, елгаларга чүпләр ташларга ярамый. Дусларыгызга да бу хәбәрне әйтерсез дип, мин сезнең белән сау булышам.